инде Шәүкәт Абыйгалиев тудырган геройыбыз бар, төп герой ул да булса Шәвәли. Ул Шәвәли безнең сәяхәт итә. Сәяхәт итә менә шушы 1924 елдан 2014 елга үзенең бөтен дуслары белән Шәвәли ул балалар белән яшьлегенчедән ул шуннан яшенчедан барка килгән герой. Хәзер дә яши ул әле. Ул сезнеке, ул читтән килмәгән, ул сез тудырган герой. Ул без тудырган герой, әлбәттә, ул шаян һәм шул вакытта ул үзенә бик акыллы егет, әлбәттә. Һәм балаларга хас булганча наян яшь журналист дип без аны күз алдыбыз инде. Монда безнең менә төрле чыга кагылган, ул инде Хава Измайлова баш мөхәррир булган вакытта бар, монда Гомәр Хәбибуллин, Әбиб Гыйлмипов, булар инде сугышка хәлгә чырлар. Шуннан алдык без менә монда язмаларны, балалар нәрсә турында язганнар, бик кызыклы. Менә баш исемнәрен атап китсәк, үзебезнең киноаппаратыбыз бар. Мәктәп укуылына әзерләндә без булай эшлибез, Кызыл армеецлар. Бу шул чорга туры килгән. Монда менә Гөлбакча булыр дигән язма җибәргән Миңназым Сәфәров, бүгенгәндә Ватаным Татарстанның баш мөхәррире. Әле ул димәк мәктәптә укыган чоры без монда биргә тырыштык. Бүгенге көндә инде билгеле булган шәхесләр һәм алар бик күп, без аларны әлбәттә монда без кертеп бетерә алмадык инде аларны. Чөнки бу яшенчедә Сабантуйда әйтәм бит, безнең күпчелек язучылар, журналистлар булачак, атаклы язучылар каләм чарлаган һәм шуннан күтәрелгәннәр алар. Без нәрсә турында алга таба уйлыйбыз дигән вакытта, без инде уйлыйбыз хәзер бүгенге бала мәсәлән җайсыз иде инде бу A3 форматында газетаны ачып укырга да, гомумән хәзер кисә телефон тотып йөргән малайга кызга якынрак басыбыз килеп, без инде әлбәттә моны журнал форматына үзгәрттек. Әмма аның эчтәлеге һәм күләме үзгәрмәде, аның бөтен рубрикалары һәм алар барса сакланып калдылар. Инде сакланып калды дигәндән шундый шөр булган исенең. Шушы күчеш шырында югалу куркынычы да. Ничек ышандыра алдыгыз, ничек үз сүзегезне җиткерә алдыгыз җитәкчелеккә? Монда беләсезме, ул минем сүз дигәнә түгел, чөнки бер нәрсәдән мондый теге зур күләмле мондый үзгәреш бер генә кешенең фикере белән башкарылырга тиеш түгел, теге киңәшләр белән бик күп кеше катнашында булырга тиеш, ул анализ үткәрелергә тиеш. Аналитик без моның өчен инде мониторинг үткәрелде. Мин үзем дә барып кайттым, мәсәлән, шул карап кайттым Германиядәге, Австриядәге, Польшадагы, Чехиядәге балалар матбугатында алар белән танышып, бу хәлдәге без чыккан дәвам иткән булсак, инде аның әлбәттә бер 3 елдан без инде бу балалар матбугатын югалткан буладыр. 6 ай чыгарганнан соң безнең тиражның төшү кимеде, төшү туктады бөтенләй. Төшү инде төшмәй башлады, чөнки ул динамик белән төшүп барадыр. Һәм инде әкрен-әкрен күтәрелә башлады хәзер. Менә без инде килә. Бу җайлырак балалар. Балалар без анасын теге бик күп очрашуларда булабыз. Анда һәр ел сайын 60лап 70лап мәктәптә булабыз. Без аны 1000 генә дә җырмыйм. Анда безнең төрле төркемнәр җырлый, журналистлар, артистлар һәм башкалар. Без алар белән шул вакытта үткәрәбез үзебезнең мониторингны. Сайт булсынмы, социаль челтәр булсынмы, безнең кесә телефоннары булсынмы, безнең төп ихтиярыбыз әлбәттә басма матбугат. Без шуны саклап калырга тиеш. Мәсәлән, балалар аны кулга тотып карый алалар, аларның теге моторикасы, тактиль сәләте үсергә тиеш дип саныйбыз. Компьютердан укуга караганда әлбәттә журналдан уку, басма чарадан уку, ул инде баланың күзен саклап кала. Күләмен кичерәйттегезне текстның күләме максималь. Юк, алар күз күләмнәр берсе дә кичерәймәде безгә менә ай сайын 500ләп хат килә балалардан, нимә? Алар шуларның инде бер яртысыннан күбрәге аларның басылып бара. Һәм безнең менә монда бу журнал юкка кебек тоелса да, аның бит саны күп. Һәм ул ай китап чыга. Бик зур рәхмәтле әтәниләргә, милли җанлы укытучыларыбызга. Әмма без журналны беренче чиратта юнәлдердек балаларның үзләренә кызык булсын дигән юнәлешкә. Монда Сабантуй гәзитендә чыгып килгән иң кызыклы рубрикалар, иң кызыклы язмалар журналда урын ала. Нимә? Безнең бар шундый рубрика, анда Остахана дигән рубрика бар. Аннан соң уйлагыч дигән, біз анда бирә алабыз балалар өчен махсус биремнәр. Ул биремнәрдә алар шушы журналга ясап, рәсемнәр ясап, һәм шул журнал өстендә эшләргә тиешләр, һәм аны безгә кире җибәргә тиешләр. Элеккегеләрдән дип әйтгәндә, тарихи әдәби мирасыбыз дигән без рубриканы дәвам итәбез. Мәсәлән, мәктәптә укый торган безнең язмаларны, теге зур әдипләрнең язмаларын кызыксынып укысыннар дип, без аларга монда иң тәмле җирләрен бирәбез бу әсәрләрнең, һәм шуннан кирип китеп аларның белән кызыксынырга тиешләр дип саныйбыз, чөнки без мәктәптәге укучы балаларга стимул да бирергә тиешбез. Сезнең исемдә бер фестивальләр, бәйгеләр үтәме соң? Үткәрәсезме? Шул язган
Безнең мәсәлән алар дәвам итеп 40-ка якын рубрика не бар безнең конкурс бар. Бер ел эчендә 40-ка якын конкурс үтә безнең Сабантуй эчендә. Әйтәм бит безнең теге балалар иҗаты безнең өчен төп чара булган күрә, анда Зирәкләр тапкырлар клубы да бар, анда Хәерле юлның автовикторинасы да бар. Ну саныйсаң әйтәм менә 40-ка якын алар барсы да. Татар балаларына юнәлгән бит инде бу Татарстан балаларына. Аларның геройлары кемнәр? Хәзер бит татар мультфильмында алай күп түгел, татар киноларда юк бит инде. Татар телеканаллары үз ролен уйный микән белмим балалар өчен шулай ук шикле. Аларның геройлары кемдер? Вот, менә бу иң зур проблема безнең, бу милләтнең бу безнең аны һәр безнең гәзиткә һәм безнең журналга хәйтергә тиешле бер түгел. Монда мин нәрсәгә игътибар иттем Европада җигән вакытта, анда шулай киоскта Америкада чыккан Голливуд фильмнарына нигезләнеп ясалган шул проект içinde булган анда комикслар бар һәм калган акыллар. Бүтән геройлар юк ул журналларда. Ну, күрдем мин аны шул Чехиядә күрдем. Прагада чыга торган бер журнал бар. Үзләрен теге күрәсең аларда традиция теге балалар матбугатына изләгән шунда гына күрдем без икән вакытта. Без тырышабыз, әлбәттә безнең Шүрәле бар анда, әлбәттә безнең Былтыр бар анда Кәҗә белән Сарык бар инде. Ну һаман да biz аларны битен тап һаман шул тапталган. Яңа геройлар уйлап табып була микән? Кемнәр шөгыльләнергә тиеш һәм? Яңа геройларны уйлап табу булырга тиеш. Ул беләсезме, ул бер бизнес проект içinde булырга тиеш. Яңа менә biz әйтәбез икән, ниме? Әйдәгез. Маша Медведь менә әйләндерде урысларда. Мультфильм. Ул бит Маша Медведь зур проект. Ул гади бер түгел ул. Аның киносы бар, аның интернетта бар, аның үзенең теге промо чаралары бар. Шуның астыннан журналлар чыга. Менә безгә әлбәттә менә татар мультфильмы, алар зур эш итеп башкаралар, алар Ләкин алар үзләре яңа герой тудыра алмады. Аларның теге тар кысада гына. Ну, аны яңа герой булсын өчен бит әле ул кумирда булырга тиеш балаларга. Ул бит анда гадәти бер нидер бер хайван ясап кына яки теге мөгезле кыйрыклы нидер яңа образны әле biz ул аларның ички дөньясына туры килергә тиеш. Монда психологлар да әйтергә тиешләр аны. Җырчылар күмер була аламы? Җырчылар күмир булалар. Әмма сез игътибар итегез, безнең күптәннән бит инде хәзер татар балалары өчен язылган музыкаль әсәрләр, җырлаучылар, җырчылар безнең бик аз. Әлбәттә конкурслар үтә, балалар өчен үтә торган җыр конкурслары бар. Әмма аларның теге дәвамлы булып һәм аларның популяр булып китүе әле зур сорау астында. Балалар бүгенге көндә татар балалары беләсезме, алар өлкән язучыларның җырларын тыңлыйлар. Алар өчен менә шул җырлар популяр анда. Ринат Ахматуллинның Яңгыр дигән җырын мәсәлән алар ул безнең дөньяга туры килә. Менә ул өлкәннәр өчен чыга торган җырларны мин мисал итеп өчен дип әйтәм инде. Безнең менә кызганча каршы андый да проблема бар. Безгә ияреп менә шулай булырга тиеш дип санамыйм мин. Менә җәмгыять безнең татарлар нинди кызыклы бер оештыралар, без шуны чагылдырабыз монда. Бу безнең менә безнең балалар нинди дөнья белән яшиләр. Без шуны монда biz монда шунда күрсәтәбез менә нәрсә бар икәнен. Безнең коллективта 10 кеше эшли, әмма бер 30лап безнең автор бар. Безнең белән эшли торган, җиттән торып эшли торган, ягъни безнең бер 40 кеше катнаша ел дәвамында дип әйтә аламын мин. 40-50 кеше катнаша. Бу эштә моннан кала безнең меңләгән балаларыбыз бар, иҗатчыларыбыз бар. Иң күп язган, иң сыйфатлы язмалы журналистлар, яшь журналистларны без шул тарихлык белән бүләклибез, кичкенә генә бүләкләр белән бүләклибез һәм аларга алар өчен абруймы Сабантуй журналы гәзите инде. Чөнки безнең заманда мәсәлән Сабантуйга шигырь бастыру ул инде бик зур дәрәҗә иде. Ул малай кызы өчен. Ну, әлбәттә, ул бит инде яшь журналист. Һәм алар бик зур горурлык белән бу таныклыкны алалар. Һәм бик теләп язалар менә, бик актив катнашалар. Өлкәннәргә караганда балалар активрак. Ничә яшьтән ничә яшькә кадәр бу хәзер? Элек менә ничек иде, хәзер ничек? Электән үзгәреп барамы? Юк, бер шамам. Шул ук. Электән бу безнең пионер газетасы дип саналган бит инде. Пионер яшендәгеләр, ягъни бу 8-12 яшьтәге балалар өчен исәпләнгән. Мио Батыр дигән телевизион спектакльләр бар иде, әкиятләр. Алар менә ни өчен балалар өчен кумирга әйләнмәде икән, калды икән шунда? Безнең беләсезме? Тайпылышлар булды кебек бит. Менә сез әйттегез барлыкка китәргә. Менә. Хәзер дә бар әле, күчтән эшкә бар, бу бүтән нәрсәне искә төшерү кыен. Әкият
Әкият спектакль нәрсәләр эшли торганнардыр инде. Менә безнең бик әйбәт скетчларыбыз монда газетага мин монда баш мөхәррир булып килгәчтән инде менә бу әйбер турында уйланып, без Татарстан телевидениесе белән, ТНВ каналы белән уртак килешүгә ирешкән идек. Без анда балалар өчен аерып алып программалар бирәбез, чөнки күп кенә әтиләр безгә язып җибәрә башлады. Хәтерсез микән, 90 елларда бит анда әле теләсәсе күрсәтәләр телевизордан инде. Без инде балалар өчен махсус тапшыруларны аерып алып программа биреп бардык. Ул инде әйбәт булды. Шул вакытта безнең шундый уртак эшләр вакытында без шушы күчтәнәчләрен дә чакырып, алар белән дә интервьюлар, без дә аларда катнашабыз, алар да бездә катнаша, менә шундый теләктәшлек бар иде безнең. Ну менә бу журнал булып чыга башлаганнан соң инде әлбәттә ТНВ каналы белән безнең мөнәсәбәтләр әлегә торгызылмаган, чөнки хатлар бар, әлбәттә аның җитәкчелеге дә ул хатларны белә, безнең теләкне дә белә. Сез хәзер язарга да тиеш, тарату мәсьәләсендә уйларга тиеш. Әйе, бунда беренчедән безнең менә бу хәзер без моны беркемгә мәҗбүр итеп яздырмыйбыз. Элек бит инде директива киләдер, языласыз дигән анда район хакимият башлыкларына киләдер инде анда район. Хәзер дә бар юк. Андай бер юк. Хәзер Язылмасак бит башка газетларда юк, башкаларда да юк. Дип уйлыйм мин, чөнки ул ата-аналар хәзер бик актив. Алар хәзер мәҗбүр иттереп кемнәрдер акча җыюны һәм шуңа каршы алар хәзер шундук күтәреләләр. Һәм мин аңа бу әйберне дисең аңлыйм да, без бит инде калганнардан аерыламыйбыз. Ул әгәр дә журнал кызык икән, ниме? Аны укыйлар, алдыралар. Һәм шулай булырга тиештә. Киоскларда балалар кибетләрендә күреп буламы соң менә? Була безнең моннан кала менә бу почтадан аерма, почта гына түгел, безнең әйттем инде менә альтернатив подписка ул безнең редакция без илтәбез мәктәпләргә алар мәктәпләр языла. Аннан соң менә Ашан дигән компания анда безнең розницада тора инде ул. Аннан соң Татарстан. Детский мирлар бар бит әле бардыр, әле кулашлы сәҗиләр күптер инде. Шулай, монда бер шундый бер момент бар име. Ул татар балалар матбугаты гына түгел, безнең бөтен татар матбугатының 90% укучылар, 90% укучылары ул авыл җирлегендәге кешеләр. Һәм чөнки хәзер дә шулай, чөнки татар телендә сөйләшүче мөхит ул шунда сакланып калган. Без шәһәрдә монда ул без әлбәттә бер-беребезне татар дип атасак та, ул инде татар мөхите түгел, ниме? Бу безнең глобаль милли проблема. Һәм моны без генә чишә алмыйбыз, шуңа күрә ул шуннан килә дә менә татар телендә басмалар, авылчан диләр анда, артта калганда, урбанизация процессы бит бара, һәм без әлбәттә менә бу журнал чыгу белән шул процессны аңлап, без хәзер шәһәргә, Казанда, Чаллыда булсынланда без шуны ваклап сатуга куя башладык, әлбәттә. Ул күпмедер ул заманга туры килә ул. Иҗат белән шөгыльләнәләр. Мәсәлән, мин шул хәлдә теләр әгәр шушы подписка белән шөгыльләнмичә, тарату белән шөгыльләнмичә, анда шушы иҗатка кирип китәргә, теле фантазиягә бирелгәндә балалар, biz бит инде балалар матбугатына эшләгәч инде безнең хәзер мин үзем дә хәзер без күңелебез инде самими бер бала